26 апрелдә Татарстанда туган тел көне билгеләнде. Гадәттәгечә ул татар шагыйре Габдулла Тукайның туган көнендә үткәрелә. Быел Тукайның тууына 137 ел. Бәйрәмнең тантаналы өлеше Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында узды. Монда республиканың иң зур дәүләт бүләге Габдулла Тукай премиясе лауреатлары игълан ителде. Быел бу премияның акчалата өлеше 500 мең сумнан 1 миллион сумга кадәр арттырылды. Премия үзе 1958 елдан бирле тапшырыла. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов премияны 3 лауреатка бүләк итте. Себердән шагыйрь Шәфкать Сибгатуллинга, тәхәллүсе Шәүкәт Гаделшә, күн мозаикасы техникасында эшләнгән паннолар сериясы өчен Найла Кумысниковага һәм архитектура өлкәсендә татар милли мәдәниятен үстерү өчен сүз Түбән Кама шәһәренең җәмигъ мәчете һәм парклары турында бара Фирдәүс Хановка. Фирдәүс Ханов тыйнак булып тормады. Рәхмәт сүзләрен җиткергәндә сәхнәдән үземә дә рәхмәт диде. Рәхмәт комиссия гызларына, алар моны күреп, аңлап, тиешенчә бәя бирделәр. Рәхмәт үземә. Чөнки мин бу эштә чыннан да күп авырлыклар белән, күп кыенлыклар белән, күп сынаулар белән шушы сәхнәгә менәргә мөмкинлек туды. Алла бирсә, әле алда гомер бар дип уйлыйм. Мин әле яшь шибәр күрәсез. Алда тормышта булачак объектларым бар дип өметләнәм. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Тукайның 137 еллыгына багышланган тантана театральләштерелгән тамаша белән үрелеп барды. Тукай ролен быел Камал театры актеры Эмиль Талипов уйнады. Сюжет буенча вакыйгалар Тукайның Казанга килүеннән башлана. Ул монда 20нче гасыр башында иҗат иткән татар интеллигенциясе белән таныша. Шиттегезме Казанга Тукай кайткан? Тукай кайткан. Әйе, Тукай кайткан. Кем әйтте? Бер мусафирдан ишеттем. Шунысы кызык, әлеге тамашада Тукайның солдатка алыну мөмкинлеге турында да әйтелде. Әйе, Казанга кайткан. Сен улапыш мин буламыш инде. Габдулла Тукаев. Ya Allah! Ya Allah! Bana sigara veremez. Sen çarşamba otura biter. Sorguna bak. Hoş geldiniz Abdullah. İşler bilen yürümüş. Mına Uralski'den Tugan oğluma koytamış. Soldatka qaralırga. Neydi soldat? Siz yanına barınga. Siz bilen şunda Kozan'ga gelirgensiniz. Men de şulay deyim. Jurnalist. Hariflatif jurnalist bulan men. Резида Габаева сценарий буенча куелган әлеге тамашада төрле татар театры актерлары, җырчылар катнашты. Ул тамашачыны 20нче гасыр башы Казан, татар тормышына алып кирип китә алды. Мин трамвайда. Шул чак безнең карашлар очрашты. Бер генә мизгелгә. Ömür uzunluğuna din mizgil. Мин гашыйк булдым. Әлбәттә, Тукайның авырып китеп яшь килеш үлүе турында да искә төшерелде. Мин ышанам ки, син дә мине дус күрерсең. Театр эчендәге тамаша туган тел җырын башкару белән тәмамланды. Зал бу җырны аягүрә басып башкарды.
Шуннан соң опера һәм балет театры янында куелган Тукай һәйкәле янында шигърият бәйрәме башланды. Татар теле. Яшем туктатырлык кыдрәт синдә. Һәм елата ала бер сүзең. Мусафирга татлы кизләү суы. Адашканга маяк. Бер үзең. Синдә ага җирне тибеп чыккан меңәр шишмә, вулкан лавасы. Ватан дип ватылдык җирдә. Ватан дип ярылдык без. Изелгән өмет эшеннән яңадан табылдык без. Безне үлмәс итә җирдә татар дигән атыбыз. Гынахлы дип кыйсагыз да тәмухтан да кайтырбыз. Кылычлар кыныда безнең, җәйләүдә атларыбыз, бабайлардан килгән нәзер, күңелдә антларыбыз. Ташлагыз сез кыллык бугауларын, сибиреп түгеп тарих бузауларын. Бер кем җирдә ике яши алмый, кеше эшен кеше эшли алмый. Бу заманга син тугансың икән. Киләчәккә илтеп ялга аны. Жырлый үләрмен мин үлгәндә дә, дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәбез, сез каласыз дип җырлармын, җәсәдемне туфрак берлән күмгәндә дә. Киләчәкне үзгәртә. Инде көннең икенче яртысында Мин татарча сөйләшәм акциясы барды. Исегезгә төшерәбез, заманында татар телен популярлаштыру, аны урамнарга чыгару, яңа төрдәге татар музыкасын киң катлам тыңлаучыга җиткерү кебек максатларны куйган әлеге акция беренче тапкыр 2006 елда үткәрелгән иде. Карама миңа син, карама, үзләрем минем биттем карама. Яратма мине син, яратма, минем йөрәгем тибә бит башкага. Мин татарча сөйләшәм акциясында быел да «Тяжело с татарским» антипремиясы тапшырылды. Ул татар теленә битарафлык күрсәтә торган оешмаларга бирелә. Быел әлеге антипремия Иске шәһәр префектурасы һәм IT паркка бирелде.